Әғуду биллахи минеш-шейтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, җомга көннәребез мөбарәк булсын. Аллаһ Тәгалә шул көннәребезне хәерле, бәрәкәтле кылып, саваплы белән үткәрергә насыйп эйләсен. Гомерләребезне Аллаһ Тәгалә шулай ук итагатьтә, гыйбадәттә үткәрергә, бәхет, сәгадәт белән Аллаһ Тәгаләгә хезмәт кылырга насыйп итсен. Һәм дә инде әйткән һәрбер хәмд сәнәләребез Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә ирешеп, һәрбер салават шәрифләребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рух шәрифләренә ирешергә насыйп булсын. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, Алхамдулиллах, безнең менә хәзер кирде бик мөбарәк айыбыз, ул да булса Рәҗәб айы. Бүген инде аның 4нче көне, шулай бит. Шуңа күрә дә хәзрәт кенә сөйләп китик әле шушы Рәҗәб айы турында. Шушы Рәҗәб айында бәлки ниндидер аерым бер фазиләтләр, аерым бер эшләр, гамәлләр, савап кыла торган мөмкинчелекләр бардыр. Бәлки бу хәбәрләрне белмәсәк, шушы савапларны ычкындырып җибәрергә дә мөмкинбез. Мөхтәрәм кардәшләр, инде белгәнебезчә, мөселманнарда шулай бит аерым ай исемнәре бар. Моны инде мин сезгә айлар турында сөйләгәндә гел әйтеп китәм. Һәм буларны яттан белеп тору кирәк. Шуңа күрә әгәр дә мөмкинчелегегез бар икән, үзегезгә булдырыгыз календар, мөселман календары. Һәм игътибар итегез, мөселман айының кайсы көне, кайсы айы икәнен. Әгәр дә инде яшьрәкләр булсалар, шулай бит хәзер моны телефонда да булдырырга була. Мондый мөмкинчелекләр бар. Махсус приложение анда бернинди авырлыгы юк. Мөмкин сәгатьтә дә моны булдырырга, мәсәлән, бар. Шулай бит кулга киеп бирә торган сәгатьләрдә ике төрле календар белән йөрергә була. Шуңа күрә шушы кайсы көндә, кайсы айда икәнебезне, хәтта мөселман календары буенча кайсы ел икәнебезне белү, бу инде мөхтәрәм кардәшләр безнең өчен дөресрәк булыр иде. Дөресрәк булыр иде, ниндидер мәсәлән, тагып йөрибез сәгатьләр, крутой исемле шулай бит, әмма алар безгә хәбәр итмәсәләр, кайсы айда яшәгәнебезне, кайсы мөселман айында булганыбызны. Мөхтәрәм кардәшләр, моның әһәмияте нәрсәдә соң? Әһәмияте, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, мөселманнарны аерып тора торган ниндидер үзләренең бер үзенә күрә бер субкультура дибез инде шулай бит бар икән, моны аларга һәм кулланырга кирәк. Бу дөресрәк булыр. Киемгә килгәндә дә, ашау-эчүгә килгәндә дә, әгәр дә инде яши торган елларыбыз, айларыбызга килгәндә дә. Әгәр дә бу мөһим булмаса, безнең инде сахабаларыбыз радиллаһу анһу моны кулланмаган булырлар иде. Һәм ул вакыттагы булган башка теләсә кайсы датаны, елны, я булмаса айны үзенә алырга мөмкиннәр иде. Әмма алар моны шулай бит билгелиләр һәм шушы айларны, шушы көннәрне хиҗри дип атап, елларны кулланалар. Мөхтәрәм кардәшләр, Рәҗәб дигән ай, бу белгәнебезчә, мөселман календары буенча карасак, ул инде безнең 7нче ай булып санала. Бу Рәҗәб айы бик тә хикмәтле ай, гади генә ай түгел ул. Чөнки Рәҗәбтән соң килә Шәгъбан, Шәгъбаннан соң килә Рамазан. Димәк, күргәнебезчә, без Рамазан аена күп калмады. Русча әйтеп әйтсәк, шулай бит, на финишный прямой. Чөнки мөселман кешесе үзенең гомерен санарга мөмкин, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткәнчә, Рамазан белән Рамазан арасында дип. Мәсәлән, кеше авырып китсә әйтергә мөмкин, я Раббым, киләсе Рамазаннарны күреп булырмы икән дип. Иманлы кешенең күңелендә менә шундый хис туа, шундый теләк туа. Ул әйтми, күреп булырмы икән алмагачның чәчәк атканын дип. Чөнки бу табигать яраткан кеше өчен бу нормаль күренеш үзенә күрә. Күреп булырмы икән шулай бит, игеннәрнең өлгергән чагын дип тә әйтергә мөмкин. Әмма иманлы кеше әйтә, күреп булырмы икән киләсе Рамазан айларын дип. Чөнки бу айда иксез-чиксез ул савап ала. Сахабаларыбыз радиллаһу анһум вафат булган вакытта, җан биргәндә, авырып ятканда нәрсә дия торган булганнар? Алар әйткәннәр, инде шушы үлеп китәбез хәзер. Эссе көннәрдә ураза тота алмабыз инде. Һәм озын кичләрдә намаз укый алмабыз инде дигәннәр. Алар шуның турында борчылганнар. Шушы дөньяның ләззәтен, тәмен алар тапканнар менә шушы гыйбадәтләрдә.
Шуңа күрә алар өчен бу бик мөһим булган. Шушы гыйбадәтләрне кылу һәм үлем алар өчен шушы гыйбадәтләрне кисә торган бер әйбер булган. Чөнки әгәр дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисенә нигезләнеп карасак, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Күбрәк искә алыгыз ләззәтләрне кисүче әйберне. Нәрсә ул? Үлем. Үлем ул ләззәтне кисә. Үлгәннән соң инде шулай бит авыз белән тәм тоймыйбыз. Хатын-кыз безгә кирәкми, шулай бит инде үлгәннән соң. Әле бу арада мөхтәрәм кардәшләр, бер вахшилек турында ишеткәнсездер, шулай бит. Бер өлкәдә, Аллаһка шөкер бездә түгел, Россиянең бер өлкәсендә бер кеше мәйтне казып алып, шуны кичләгән. Шуны кичләгән, 3 тапкыр моны эшләгән. Башта казып алган, кичләгән, аннан соң күмеп куйган, тагын килгән, менә шулай инде айга бер килеп кичле торган булган. Бу кешене инде тотканнар, хәзер инде аңа җәза яный. Чөнки бу эшне эшләргә ярамый бит шулай. Менә мөхтәрәм кардәшләр, исән кешегә шундый ләззәт кирәк, әмма мәйткә ул ләззәт кирәкми. Исән кеше шулай бит, ул ымтыла шушы ниндидер дөнья ләззәтенә. Әмма мәйт өчен бу әйбер кирәк түгел, ул аңа ләззәт бирми. Шуңа күрә дөнья ләззәтен, рәхәтен кисә торган мөхтәрәм кардәшләр әйбер ул үлем. Әмма ләззәт һәрбер кеше өчен дә аерым бер булырга мөмкин. Безнең өчен ләззәт ашап эчү, яклау, матур хатын, шулай бит инде. Ял итү, әйе. Ләкин иманлы, иманына кулган кеше өчен ләззәт нәрсә? Ул гыйбадәт. Сахабаларыбыз радиллаһу анһум хәтта булай дигәннәр, әгәр дә ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм рөхсәт итсә, без ди кастрация ясар идек ди. Писү була инде шулай бит татарча. Үзебезне пештерер идек ди. Нәрсәгә? Чөнки дөньяның ләззәтен татымас өчен. Безгә дөнья ләззәте кирәк түгел ди. Ләкин әлбәттә ислам дине моны тыя, һәм алар мондай эшкә бармаганнар, иләнгәннәр, хатыннары булган, балалары булган. Әмма әгәр дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә әйтсә ди, рөхсәт итсә ди, без моны эшләр идек ди. Үзебезне тулысынча дингә багышлар өчен. Шушы гыйбадәт, намаз, ураза һәм башка шушы гыйбадәтләрнең ләззәтен алыр өчен ди. Менә шуның өчен дә мөхтәрәм кардәшләр, сахабаларыбыз вафат булганда гыйбадәт ләззәтеннән мәхрүм булабыз дип кайгырганнар. Чөнки башка ләззәт алар өчен ләззәт булмаган, ул ихтияҗ булган. Ашаганнар үлмәс өчен. Рәхәт алыр өчен түгел. Бүген кеше ашый рәхәт алыр өчен, шулай бит. Тәм сизәр өчен, ләззәт алыр өчен. Бүгенге көндә үлмәс өчен ашау дигән нәрсә юк бездә. Аллаһка шөкер, андый вакытлардан без уздык. Мәҗлесләр, табындар җыйган вакытта да карап карыйм әле, кавып карыйм әле дип башлыйлар. Тулайым алганда, анда утырган бөтен кеше дә тук. Алар ач килмиләр мәҗлескә, алар бөтенесе тук. Шуңа күрә бүгенге көндә мәҗлестә, табында бөтен нәрсә кала. Чөнки ач кеше юганда, ач кеше булса ул ашар иде. Бүтән ашый алмыйм мин дип ашап калыйм әле дип. Анда кала бөтенесе шулай бит. Хәзрәтне әйткәндә юк инде. Шулай бит. Ул инде миңа ди аштың майсызы ди, яртысын гына ди, шулай бит. Кавып кына карый. Бәрәңге кирәкме миңа ди? Итен салыгыз күбрәк ди, шулай бит. Ул гомумән ач түгел, шулай бит инде хәзрәт. Ул тук килеш килә, әлхәмдүлиллаһ. Калганнар да шулай юк, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуның өчен безнең өчен бүгенге көндә ул ләззәт, әмма сахабаларыбыз өчен ләззәт булган ул гыйбадәт. Аларга ул ләззәт биргән. Шуңа күрә әүлияләр, шаһидләр, пәйгамбәрләр аларга мөмкинчелек бирелә кабердә дә гыйбадәт кылырга. Кабердә намаз укырга, дуга кылырга, зикр кылырга. Ни өчен? Чөнки алар өчен ул ләззәт. Кабердә кеше, әйтик, шаһидләр, сахабалар, я булмаса анда пәйгамбәрләр, алар кабердә рәхәтләнеп ятырга тиеш, ләззәтләнеп. Алар өчен ләззәт ул гыйбадәт икән, димәк шушы ләззәт алар өчен кабердә дә булачак. Менә шундый хикмәт, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә менә шушы гыйбадәтләрнең кылып бер ләззәт алырга үзенең бер вакытлары да бар икән. Шундый бер ай, ул да булса безнең Рәҗәб айыбыз, мөхтәрәм кардәшләр. Рәҗәб ул алына ар-руҗуб дигән сүздән.
Руҗуб дигән сүз ул зурлау. Зурлау шулай бит дәрәҗәләү дип тәрҗемә ителә. Шушы айда булган вакыйгаларның берсе ул Рәгаиб киче. Бу беренче пәнҗешәмбе. Рәҗәб аеның беренче пәнҗешәмбесе Рәгаиб киче була. Рәгаиб кичендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әти-әнисенә никах укылган. Бездә мөселманнарда без мөселманнар мәсәлән мөселманнар арасында булган никахны гына түгел, мөселман булмаган кешеләр арасындагы никахны без таныйбыз. Ягъни бу нәрсә дигән сүз? Әгәр дә ике христиан кешесе, яки христиан белән гомумән атеист кешесе дип әйтик, никах укыса, никах укыганны без укымыйбыз инде шулай бит. Хәзрәтләр укымый, үзләренчә берәр нинди үткәрсәләр юла, әйтик ЗАГСка барсалар, янда бер нәрсә эшләсәләр үзләренең гадәтләре буенча, без аларның никахларын таныйбыз. Ягъни бу ир, бу аның хатыны дип әйтәбез. Без аларны зина кыла дип әйтмибез. Бу ир, бу аның хатыны дип без аны әйтәбез, мөхтәрәм кардәшләр. Алар нинди генә теге үзләренең шулай бит йолалары белән үткәрсәләр. Ләкин булай гына торсалар, никахсыз гына дип әйтик инде. Бу вакытта аларга ярдәмгә килә кем? Дмитрий Смирнов дигән поп. Шулай бит. Ул аларга инде аңлата аның нәрсә икәнен, булай гына торуның. Әгәр дә алар араларында никах булмаса, шулай бит, башка шундый йолалар булмаса дип әйтик. Менә шундый. Без аны никах дибез инде. Әйбәт булыр бер караганда, муллаларга да никах укырга рөхсәт итсәләр, шул кешеләргә күп акча эшләр ягыймы? Анда бит никахлар көн сайын юк бит аты булай. Шуңа күрә на полставки барып аларга да кайтырга булыр, әйеме? Әлхәмдүлилләһ, алай рөхсәт ителми шулай. Чөнки аларга ислам диненең кануннарын кулланып булмый. Аларны Алла белән, шәригать кануннары белән инде шулай бит иретеп яки куркытып булмый. Менә шулай итеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең әти-әнисе ислам диненә кадәр, әле ислам дине килгәнче үк алар булганнар шулай бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әле туганчы ук аның әтисе вафат булган. Туганнан соң 6 яшында аның әнисе вафат була. Шуңа күрә аларның никахлары булган. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм никахтан туган. Менә шуңа күрә без аны аларны никах Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне никахтан туган дип әйтәбез. Ул туган шулай бит никахтан. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шуңа күрә дә әти-әнисе никах укылган кичне, шушы кичне без шулай ук зурлыйбыз. Чөнки бу никахтан, шушы кичнең нәтиҗәсендә дөньяга килә иң улуг кеше, дөньяның шушыл безне коткаручы, туры юлны күрсәтүче Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Шуңа күрә бу кичне үзенә күрә мөселманнар хәтта үткәрәләр тагын бер хикмәт белән дә. Нинди хикмәт? Ул да булса, шушы кичне мөселманнар яки шушы көнне дип әйтик инде, үзенә күрә бер никахка багышлыйлар. Никах вакыйгаларына багышлыйлар. Яшьләргә никах турында сөйлиләр. Никахлы мәҗлесләр оештыралар, шулай бит. Таныштыру мәҗлесләре оештырырга мөмкиннәр. Һәм гомумән яшьләрне шушы никах тормышына тарталар һәм җәлеп итәләр. Мөхтәрәм кардәшләр, инде шулай ук үзенә күрә бу Рәҗәб аенда тагын бер вакыйга бар. Ул да булса Исра һәм Миграҗ вакыйгасы. Исра һәм Миграҗ вакыйгасы ул 27нче кичтә була. Рәҗәб аеның. Бу төндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Аллаһы Тәгаләнең хузурына, Аллаһы Тәгалә янына күтәрелә. Аллаһы Тәгалә хузурына, Аллаһ Тәгалә янына күтәрелә. Һәм әлбәттә инде анда Аллаһ Тәгалә белән аралаша, Аллаһ Тәгалә белән сөйләшә һәм Аллаһы Тәгаләдән билгеле бер җаваплылык ала. Нинди җаваплылык? 5 вакыт намаз иңгә шушы кичтә, Рәҗәб аенда. Менә шуңа күрә бу Рәҗәб ае намаз безгә иңдерелгән, фарыз булган ай булып та билгеле. Әлбәттә, намаз әйткәнебезчә,
ләззәт дидек. Гыйбадәт ләззәте алабыз намаздан дидек. Димәк, намазның кайсы айда килгәне һәм шушы айны зурлавыбыз намаз бирелгән өчен бу шулай ук табигый булыр иде. Нормаль күренеш булыр иде, шулай. Без бит мәсәлән үзебезнең ниндидер данлыклы, атаклы вакыйгаларыбызны исебездә калдырырга тырышабыз. Кемдер машина алган вакыйгасын исендә калдыра, кемдер иләнгән вакыйганы, балалары туган вакыйганы, шулай бит. Кемдер аерылган көнне бик зурлап бәйрәм итә. Шулай бит. Чөнки кытыла кеше, бәлки гомер буе интегеп азапланып яшәгәндер, шулай бит, кем белгән аны. Но әле хәзрәт чакырып мәҗлис үткәргәннәре юк, хәзрәт аерылабыз, бер килеп дога кылып нитеп итегез әле, шулай бит. Инде кире кавышырга язмасын дип. Шулай бит, әле алай итеп хәзрәт чакырганнары юк. Ләкин кем өчендер ул да бер вакыйга булып тора. Без анда куанычлы вакыйганы гына түгел, тетрәндергеч вакыйганы да исебездә калдырабыз. Әтиәни безнең вафат булуын, мәсәлән, шундук әйтеп куябыз, о көз айлары җитте, бу айда мәсәлән, әти минем вафат булган иде дип, менә шулай итеп без үзебезгә аны киртләп куябыз. Инде намаз иңгү, әлбәттә шулай ук безнең хәтеребездә калырга тиешле вакыйга. Без аны үзебезгә сеңдереп куярга тиешбез. Мөхтәрәм кардәшләр, шушы Рәҗәб айларында тыела шулай ук гынахлар кылу. Гынах кылу тыела һәрбер айда да. Әмма Рәҗәб айы ул тыелган ай исәпләренә керә. Мәсәлән, без беләбез, безнең мөселманнарда тыелган 4 ай бар. Әшһурул хурум дип атала ул. Әл-әшһурул хурум. Тыелган ай бу нәрсәне аңлата? Бу аңлата, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә ислам диненә кадәр үк булган вакыйгаларны. Ул хәрам булган ислам диненә кадәр үк. Моңа керә Мөхәррәм айы, моңа керә Зөлхиҗҗә айы, Зөлкәгъдә айы. Киридән санап киттем инде. Һәм моңа керә Рәҗәб айы. Рәҗәб айы ул аерым тора 3 айдан. Зөлкәгъдә, Зөлхиҗҗә һәм Мөхәррәм айлары алар бергә баралар, рәттән. Бу хаҗ айлары булып санала. Кешеләр шушы вакытта хаҗга китәләр һәм хаҗдан кайталар шушы вакыт эчендә. Әмма Рәҗәб айы аерым тора. Гомумән алардан аерылып. Шуңа күрә бу ай шулай ук тыелган айлар исәбенә кереп, бу айда сугышлар тыела. Кызганычка каршы менә сугышлар тыелса да, сугышлар әле бетеп тормый, шулай бит. Мөселманнар арасында сугышлар тыела шушы көннәрдә генә менә әле. Төркиянең дә хәзер актив рәвештә сугышуы билгеле, шулай бит. Сүрия җирләрендә. Шуңа күрә мөселманнар бу айларның да хәрам икәнен, тыелган икәнен һәм гыйбадәт белән, ләззәт белән күп җирдә үткәрә алмыйлар. Без үткәрә алабыз икән, шулай бит. Моңа инде безгә шөкер кылырга кирәк. Шулай ук бу айда кылган башка гынахларның да гынахы зуррак. Кылган изгелекнең савабы зуррак. Менә моны белеп торырга кирәк. Әгәр дә кеше гынах кылса, димәк аңа зуррак гынах языла Рәҗәб айында. Әгәр изгелек кылса, димәк күбрәк изгелек языла. Бу айда нәрсә эшләргә кирәк? Бу айның бик матур бер гыйбадәте ул да булса ураза тоту. Ураза тоту Рәҗәб Шәгъбан айының бизәлеше ул ураза. Әлбәттә инде намазлар да укырга мөмкин шулай бит кичләрендә, ләкин аерым махсус теге аерылып тора торган, ураза тота торган айларга керә менә шушы Рәҗәб Шәгъбан айлары. Рәҗәб айында тоташ ураза тоту киңәш ителми. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Сум минәл хурум ва трук." Шушы хәрам айларда ураза тот та, аннан соң калдырды. Ягъни тот та авыз ач, тот та авыз ач. Аралаштырып тотырга куша, тоташтан түгел. Бар кайбер мөселманнар тоташ тоталар. Рәҗәб, Шәгъбан, Рамазан, Шәввал. 4 айны тоташтан тоталар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям булай тотарга киңәш итми. Чөнки үзеңне син алҗыктырасың, ардырасың. Аннан соң бу айларда башка инде, мәсәлән, кунакка йөрергә дә мөмкин бит. Кунакка барганда ашамый чәчмичә утырырга туры килә. Шуңа күрә дә кайбер көнне ураза тотты, кайбер көнне тотмады. Ләкин бөтенләй тотмау да дөрес түгел. Бер генә көн булса да тотып алырга әлбәттә ул саваплы. Әмма инде дүшәмбе, пәнҗешәмбе генә тотсаң да, ул да бик саваплы. Рамазан айыннан әгәр син моны алданрак эшләмәгәнсең икән, уразага бер иеләшү дә булып тора. Рамазан айына кергәндә син инде
иеләшмәгән килеш кереп китү ул яйсызрак. Кай вакытта бит уразаны озак тотмагач бер көн тотып алсаң, башлар авырта, әйләнә, ашыйсы килә, авыз кибә, тегеләй булай. Ә монда инде иеләшкән килеш Рамазанга керү ул хәерлерәк. Менә шуның өчен дә шушы айларда ураза тоту хәерлерәк дип санала, мөхтәрәм кардәшләр. Инде шулай итеп менә бу Раҗаб айларыбыз безнең мөбарәк булсын. Һәм дә ки бу айларыбызда хәерле, игелекле шундый гамәлләр кылып, күбрәк гыйбадәтләр кылып, Аллаһ Тәгаләгә якынлык белән үткәрергә насыйплар әйләсен. Инде русча сөйләп китик, мөхтәрәм кардәшләр. Аъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, хочу вас от чистого сердца поздравить с наступлением месяца, большого месяца Раджаб. Раджаб – это для нас означает приближение месяца Рамадан. Кто не знает месяцы по-арабски, после Раджаба идет Шахбан, после Шахбана идет Рамадан. И поэтому практически 2 месяца у нас остается, даже меньше, до месяца Рамадан. А месяц Рамадан, можно сказать, решающий месяц для мусульман, для духовной их жизни, если так можно выразиться. Потому что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: да будет проклят тот, кто застал Рамадан, но не был прощен. То есть он вошел в Рамазан, но не оценил его, не делал то, что надо, не воспользовался милостью Рамадана. И, соответственно, он не нашел тех благ, которые дает Рамадан. Поэтому этот человек был в оплошности, так скажем, и, соответственно, проклятый. Потому что он не воспользовался милостью Рамадана. Поэтому мы должны знать, какие месяцы идут сейчас, за какими месяцами и что нас ожидает. Особенно, если это означает какие-то торжественные даты или месяцы. Дорогие друзья, Аллах Тааля в Коране говорит: Бисмиллахи рахманир рахим. Инна гиддата шухури инда Аллахи 12 шахран фи китабиллахи йаума халака ас-самавати валь ард минха арбаатун хурум залика динул каййим фаля тазлиму фихинна анфусакум. Этот аят очень мудрый аят. Обратите внимание, как Аллах Тааля говорит, что число месяцев у Аллаха 12. 12 месяцев. Это о чем говорит? Он говорит фи китабиллах, в книге Аллаха. Значит, это Аллах Тааля записал, что должно быть 12 месяцев. Это не кто-то сидел и вычислял, там Коперник там или еще кто-то, да, сидел и вычислял, сколько должно быть месяцев. Может быть 13, может быть 15. Вы никогда не задавались вопросом, почему 12 месяцев? Потому что это, оказывается, обозначил Аллах Тааля еще в давние времена через святые писания. И Аллах Тааля говорит: «Яума халяка ас-самавати валь ард». Это, говорит, было обозначено еще в момент создания земли и небес. Понимаете? Аллах Тааля разделил год на 12 месяцев еще при создании небес и земли. Не было такого. Аллах Тааля создал небеса и землю и сказал: надо установить сейчас какую-то дату, да, чтобы узнать число. Аллах Тааля уже изначально запланировал, что 12 месяцев будет, и 12 месяцев, на 12 месяцев будет разделен год. Аллах Тааля сказал: и из них 4 запретные. И из них 4 запретные. Вот, дорогие друзья, это тоже мы должны сейчас для себя тут запомнить. В коре, так скажем, головного мозга. Если мы не будем знать, какие месяцы идут по хиджри календарю, откуда мы знаем, какие из них запретные, а какие не запретные? Когда мы учились в школе, например, в детстве, да, мы знать не знали, какой сейчас месяц. В школе для нас самое главное, это что эти каникулы были, да? Самое главное. Для рабочего человека это, наверное, были отпуска какие-то. Самый главный день сейчас для мусульман и для немусульман – это какой день? Это пятница. Для мусульман, потому что мы на намаз идем, для немусульман, потому что они пьют в пятницу. Для них это важный день, и для нас это важный день. Пятница. Ну, по разным причинам. По разным причинам. Так вот, дорогие друзья, мы знать не знали, в каком месяце мы живем.
И многие не знают. И многим, честно говоря, нет разницы, в каком месяце они живут. А если ты не знаешь, какие месяцы запрещенные, какие разрешенные, то ты не можешь контролировать свои деяния. Ты ведешь себя так же, как, например, в Раджаб, Джумад-аль-Ахр или Сафар. Ты ведешь себя так же, ты не чувствуешь разницы. Приходит Рамазан, ты не чувствуешь изменений никаких. Твое поведение такое же. Меня как-то спросили, Хазрат говорит, вот есть человек один, который пьет целый год. Вообще, беспробудно. Но когда приходит Рамазан, он вот пьет перед Рамазаном, да, а в первый день Рамазана он оставляет бутылку, выпивку, все чисто, опрятно одет и целый месяц ни капли в рот не берет. Как только гаид сходил, да, все, опять начинается то же самое. Что, говорит, вы скажете о таком человеке? Я говорю, хороший человек. Хороший человек. Он хороший человек не потому, что пьет, а хороший человек, потому что он понимает святость Рамазана. Возможно, этот человек лучше, сейчас вы меня правильно поймете или нет, валлаху алям, этот человек лучше, чем человек, который не пьет весь Рамазан. Заходит Рамазан, и он ведет себя так же, как и в обычные дни. То есть для непьющего человека тоже должна быть разница в Рамазане. Какая разница? Он вошел в Рамазан, то есть он и так не пьет, он должен уразу держать, например. Но вот Рамазан на него никак не повлиял, потому что он и так не пил. То, что он не пил, дорогие друзья, это он не пил не из-за того, что греха боялся. Он просто не хотел пить. По здоровью, по настоянию врача, боится жены, за рулем и так далее. А вот тот человек, он хочет пить, и он пьет. Но когда наступает Рамазан, он оставляет свою страсть, он борется с собой, со своим желанием, и, возвеличивая Рамазан, оставляет самое ценное, что у него есть – выпивку. Самое ценное оставляет – выпивку. Какую жертву он делает? Поэтому он лучше, чем тот, который не пьет целый год, а в Рамазан ведет себя так же, как обычно остальные люди. Надеюсь, вы меня правильно поняли. Сейчас опять начнете. Хазрат говорит, что не пьющие люди хуже, чем пьющие. Да? Не естественно, это как бы естественно. Я уж другого не ожидаю сейчас. Да? В современном мире, так скажем, да? Да. Поэтому надо правильно понимать, о чем здесь идет речь. Таким образом, когда человек не знает, в каком месяце он живет, он даже не знает. Возможно, он хотел бы воздержаться от чего-либо, но не знает, когда это нужно сделать. Поэтому нам, мусульманам, непростительно знать январь, февраль, март, апрель, май и не знать мусульманские месяцы. Нам это непростительно, потому что мы можем совершить грех, а это окажется какой-нибудь запретный месяц. А грех в этот месяц, он записывается больше. Его вес больше, чем в остальные месяцы. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, Раджаб – это месяц Всевышнего Аллаха. Шахбан – это мой месяц. А Рамазан – месяц моей уммы. То есть, опять-таки, видим, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, подчеркивает драгоценность и величие месяца Раджаб. Месяца Раджаб. И поэтому он говорил, месяц – это месяц Аллаха. В месяц Аллаха, который он установил, как можно сделать какие-то злодеяния или какие-то плохие вещи. Честно говоря, когда у человека нет внутри, в сердце, так скажем, святости, да, вот этого трепетного отношения к духовным ценностям, это удивительно. Он считает себя мусульманином, но это удивительно. Хотя, будучи мусульманином, он должен понимать ценность вот этих невидимых вещей. Как я сказал, когда наступил Раджаб, у нас что-нибудь поменялось в погоде? Нет. Может, солнце больше светит? Теплее как-то, да? Нет. Даже было так, например, хурбан, когда мы делали, каждый год во время хурбана, за редким исключением, либо метель, либо дождь, либо холод, да, какую-нибудь, такая вот, говоря таким языком, мерзопакостная погода, так скажем, да?
Действительно, оно так. Но мы-то понимаем, что это такой день. То есть мы состоянием души должны подчеркивать, что это необычный день, а не потому, что что-то поменялось вокруг. Это в фильмах только так бывает, да? Когда кто-то умирает, сразу дождь начинается. Подчеркивая, что это траур какой-то, печаль, да? Когда барбекю жарят, там сразу солнце. Развлечение. Так не бывает в жизни. Поэтому вот здесь вот подчеркивается. Или даже на том хутбе я говорил про телефоны во время джумга намаза. После второго азана многие сидят, достают телефоны там и так далее. Вы понимаете, что в этот момент, когда второй азан звучит, ангелы, которые стоят у двери, а там стоят ангелы у двери в мечеть, и записывают тех, кто заходит, кто пришел на джумга. Вот когда прозвучал второй азан, имам начинает хутбу, они свои листки сворачивают и начинают слушать хутбу. Тот человек, который свои листки не сворачивает во время хутбы, тот человек, который вытаскивает телефон или что-то еще, он лучше ангела. Он делает то, что ангел даже не смеет делать. Он лучше ангела, он святой. Ему не надо жить, ему сразу в могилу надо уже. Он может даже на джумга не приходить, такой человек. Почему? Потому что у него нет грехов, он лучше ангела. Зачем ему на джумга ходить? Поэтому пророк саллаллаху алейхи ва саллям так и сказал. Кто сидит, чем-то занимается во время джумга, во время хутбы, у него нет джумга. Кто ему делал замечание, у него тоже. Вот и все. Потому что он лучше ангела, зачем ему джумга нужно, правильно? Вот это тоже такой интересный момент, дорогие друзья. Поэтому мы должны понимать, то есть вот сердцем возвеличивать определенные моменты. Я же говорю, ничего не меняется. Вот азан сказали, да, ничего не поменялось. Но ты понимаешь, что сейчас особенный момент. Особенный момент именно в плане духовности. Аллах Тааля открывает, раскрывает момент такой, невидимый, что ты можешь приблизиться к нему. И то же самое и с месяцами, дорогие друзья. Также сказано было, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, держал уразу месяцы харам, то есть запрещенные месяцы. Один из таких месяцев – это Раджаб. Это Раджаб. Также, дорогие друзья, что делается в эти месяцы, так скажем? Что можно делать, что нельзя? Как мы сказали, любые какие-то сражения, военные действия, агрессия в этот месяц они запрещены. Если начато, ты должен остановить. Но если начато против тебя, ты можешь ответить. Если это уже потому что другой момент. Нельзя делать грехи. Грехи нельзя делать и в любое другое время. Но грех, сделанный в месяц Раджаб, больше и выше по силе, чем в другие месяцы. Что же касается и Мухаррама, Зулькада и Зульхиджа. Тоже касается этих месяцев. Поэтому, дорогие друзья, надо быть внимательными. Внимательными надо быть вот к этим моментам. Также, дорогие друзья, в месяц Раджаб еще называют месяцем Музара. Кто это? Это один из предков, дедушек пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Арабы раньше передвигали этот месяц Раджаб, меняли месяцы местами. Например, они хотели напасть на соседнее племя. А сейчас месяц Раджаб. Они говорили, что страшного? Поменяем местами Шахбаном. Сейчас будет Шахбан, потом Раджаб отпразднуем. Вот так меняли месяцы, то есть играли. После прихода ислама это закончилось. То есть уже месяцы остались установленными, и их так просто местами менять нельзя было. То есть свои бароны Мюнхгаузены были и тогда, да, которые там объявляли 32 мая и так далее. Не помните, да, барон Мюнхгаузен? Помните? Вот. Фильм смотрели, наверное? Куда уж вам это? Фильмы, кино не смотрите, скучные вы люди, дорогие друзья. Также, дорогие друзья, некоторые говорят, делят Раджаб на буквы. Буква Р, они говорят, означает рахма, милость Аллаха.
Джим, они говорят, означает грехи людей. А Б бирруллахи та'аля, то есть святость и величие Аллаха субханаху ва та'аля. Вот это как бы уже ученые таким образом как бы разделили. В этот месяц, как мы знаем, то есть были некоторые события, месяц Раджаб. Он сам по себе запрещенный, святой месяц, так скажем, да? Еще были события. Это женитьба родителей пророка, саллаллаху алейхи вассалям, пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи. Это произошло в первые дни месяца Раджаб. Это первый четверг, потому что первый четверг называется ночь Рагаиб, Рагаиб вечер. Рагаиб от слова желание. Поэтому некоторые говорят, что в эту ночь можно читать намаз, 12-рекатный он, и попросить у Аллаха, и Аллах Та'аля исполнит любое твое пожелание. Некоторые говорят, что это хадис слабый, то есть такого именно намаза 12-рекатного не было, но если человек в эту ночь прочитает намаз, точно знаю, что будет саваб. Греха не будет. Потому что месяц Раджаб, месяц Рагаиб, все равно любой намаз он принесет саваб в эту ночь. И, конечно же, мы знаем, что из этого, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, родился от никаха. То есть его родители сочетались с никахом. Мы признаем никахи, которые есть у немусульман, так скажем. Они тоже, если они какой-то обряд провели между собой, даже ЗАГС тоже считается обрядом этим, то они считаются мужем и женой. И в этот месяц у нас было событие Исра и Ми'раджь. На этом мы еще остановимся отдельно, Аллах верса. Исра и Ми'раджь – это тоже очень интересное событие. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, вознесся на небеса, даже вышел за рамки материального мира. Это чудо, которое сейчас по сей день никто не может достичь. Мы пока еще до Луны долетели, на Марсе там бороздят какие-то у нас зонды, да, там есть. Но дальше пока еще мы не отправились. А пророк, саллаллаху алейхи вассалям, вышел не за рамки Солнечной системы, а за галактику, за Вселенную. И заглянул с другой стороны на этот мир. И он видел и знает, как все это выглядит, как все это работает. Поэтому это тоже очень такой момент чудотворный. Следующий момент. В эту ночь нам было вменена, так скажем, пятикратная молитва. Это намаз. 5 раз мы должны были после этого события начинать читать намаз. То есть для нас это стало фард, обязательством. До этого они читали не обязательно, утром и вечером, то есть молились, кто когда хотел, а сейчас это стало уже обязательным пятикратный намаз до сегодняшнего дня. И каждое поколение не меняет это, и до сегодняшнего дня мы читаем вот этот пятикратный намазы. Таким образом, вот месяц Раджаб были такие очень интересные события, и сам месяц Раджаб считается очень благословенным месяцем. Поэтому, если есть у кого-то какие-то, так скажем, желания делать добро, уразу держать, намаз читать, садака давать, одаривать сирот, помогать им, также встречаться с родственниками, звать их в гости, самим ходить в гости, да, то это самый хороший месяц для этого, чтобы провести такие мероприятия и получить двойную награду. Потому что в месяц Раджаб, когда делаешь какие-то хорошие, благие дела, больше саваб записывается. Но если делаешь грех, то и грех будет больше. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم جواد الكريم وسميع الدعاء.